Халыклар һәм җәмгыятьләр ислам динен кабул иткәннән соң, үзләренең үсешендә сизелерлек алга китеп, бик тиз үзгәрә башлыйлар. Мондый үзгәрешләр кешеләрнең диннәренә генә кагылмый, ә фән, техника үсешенә дә, җәмгыять һәм дәүләт тәртибенә дә тәэсир итә. Һәм бу аңлашыла да. Әмма көнбатыш цивилизациясе күзлегеннән караганда, мөселман көнчыгышының алгарышы аңлатып булмаслык мөгъҗизага тиң булган. Европа күзаллавынча, мөселман җәмгыятьтә артта калган, белемсез, ярым кыргый вахшиләр берләшмәсен тәшкил иткән. Әмма без бу чорга һәм хәлләргә ислам мәдәнияте күзлегеннән карасак, барысы да ачык аңлашыла. Мондый нәтиҗәләр Аллаһ Тәгаләнең изге Коръәндәге әмере сәбәпле була. Коръәни Кәрим наданлыкны шелтәли, ә белемгә һәм алгарышка омтылыш һәрбер мөмин өчен фарыз. Шуңа күрә мөселманнар бары тик динебез кушканлыгына үтәгәннәр. Мөселман галимнәре элек яшәгәннәрнең мирасын өйрәнеп, яңа тикшеренүләр үткәреп, аларны үз ачышлары белән тулыландырып, белемнәрен киләчәк буыннарга тапшыру максатын куялар. Алдагы серияләрдә без инде дистәләгән мең фәнни китап һәм кулъязмалар җыелган Бәйт әл-Хикмә, ягъни хикмәт йорты турында сөйләгән идек. Фарсы, санскрит, борынгы грек һәм латин телендә язылган чыганакларны җыеп, белгечләр бу китапларны тәрҗемә итеп, киң даирә кулланучылар өчен аңлаешлы булган мәгълүмат эшлиләр. Мөселман галимнәрен чыганакның килеп чыгышы түгел, ә дөрестлеге кызыксындырган. Шуңа күрә хезмәтләрне мөселман һәм мөселман булмаганнарга аермаганнар. Миршәп бине Асари шундый күренекле галимнәрнең берсе булган. Яһуд гаиләсендә туган Миршәп Месопотамия һәм Мисыр мәдәнияте белән яхшы таныш булган, аларның телләрен һәм язуларын белгән. Габбасиләр хәлифәлегенә нигез салган Мансур хөкемдар Миршәп бине Асарига игътибар итә. Һәм мөселман булмавына карамастан, аны белеме сәбәпле югары бәяли. Мансур хәлифә Габбасиләр хәлифәлегенең башкаласы булган Багдадны төзегәндә, Миршәпнең сәләтләренә һөнәр таба. Ул аңа үлчәүләр белән шөгыльләнергә куша. Моннан тыш Миршәп Месопотамиядә һәм борынгы Мисырда язылган хезмәтләрне гарәп теленә тәрҗемә итәргә тиеш була. Исламны кабул итеп, ул үзенә Машаллах бине Асари әл-Басри исемен ала һәм шулай тарихка кереп кала. Тәрҗемәләрдән тыш астрология өлкәсендәге тикшеренүләр белән дә шөгыльләнә. Бу тикшеренүләр нәтиҗәсендә күп кенә хезмәтләр яза. Соңыннан алар латинга һәм башка телләргә күчерелгән. Астрология өлкәсендә Машаллах бине Асари язган төп хезмәтләрнең берсе аның Китабул Мәвалид, ягъни туу китабы була. Ул 14 өлештән торган һәм Европада киң танылган. Тагын бер кыйммәтле хезмәте Китабул Кыйранат вәл Адиян вәл Мульк, ягъни астрологик бәйләнеш, диннәр һәм дәүләтләр турындагы китап була. Анда төрле халыкларның тарихы гына түгел, астрологиянең үсеш тарихы да язылган. Машаллах бине Асари беренче мөселман астрономнары рәтендәге галим буларак, ислам мәдәниятенең борынгы грек, сасанид һәм һинд фәнни тикшеренүләре белән танышуында зур роль уйный. Урта гасырларда Европада Миссахалла буларак танылган Машаллах бине Асари астролябиягә багышланган әсәрнең авторы да әле. Ул 7-нче гасырда латинга күчерелгән һәм көнбатышта популярлык казанган. Соңрак 18-нче йөздә бу әсәр инглиз теленә тәрҗемә ителә һәм галимнәр тарафыннан киң кулланыла. Фәннәр үсеше тарихында тирән из калдырган Машаллах бине Асари әл-Басриның тормыш нечкәлекләре билгеле булмаган кебек, аның кайчан вафат булуы да кызганыч мәгълүм түгел.